җырлары белән күңелләргә, йөрәк түрләренә үтеп керде Азат. Аны яраталар, аның җырларын җырлыйлар, шигырьләрен үтеп алып сәхнәдән сөйлиләр. Районда Азатны белмәгән татар юктыр. Азатның шигырьләренең танылуы аның тормышчан булуында. Шигырьләрнең төрлесе бар, җиттиләре дә, шаяннары да. Азатның гомер юлын барлап утырганда, күңелне сагышка салып талгын гына агып ятучы Газиз Ык елгасы искә төшә. Аның назы ятим һәм аш вакытларында тамагын туйдырган, гүзәллеге белән табигатькә гашыйк иткән, тирбәлеп торган дулкыннары белән юаткан. Тутсаң балыгы, тирә ягында юалары, кузгалыклары, берлегәннәре бары да синеке. Азат үзе дә шул Ыкның бер балыгы булды бугай. Нидәләм син минем туганныем, балачагым гүзәл бишегем, чит илләрне кисеп сиңа кайтам, һәр чакка чык миңа ишегең. Нидәләм син минем туган җирем, синдә минем кардәш туганнар, кояш кебек алтын күзе эшән, утта янып яши торганнар. Кайтып киләм әле мин сәләмә, күңелемне сикримең баса. Ничек яшәр идем бу дөньяда, әгәр мин сәләм син булмасаң, әгәр мин сәләдә тумасам. Кайтып киләм әле мин сәләмә, күңелемне сикримең баса. Ничек яшәр идем бу дөньяда, әгәр мин сәләм син булмасаң, әгәр мин сәләдә тумасам. Нидәләр син минем йөрәк җарым, уй хисләрем күңелемнең моңы, синдә минем тәүге мәхәббәтем. Нидәләр син минем ныклы җарым, нидәләр син күңелем йолдызы, маяк минем барган юлымда, сагынып хисләремне җырга салам. Мин сәләм, әй минем мин сәләм, кайтып киләм әле мин сәләмә, күңелемне сикримең баса. Ничек яшәр идем бу дөньяда, әгәр мин сәләм син булмасаң, әгәр мин сәләдә тумасам. Кайтып киләм әле мин сәләмә, кайтып киләм әле мин сәләмә, кайтып киләм әле мин сәләмә, кайтып киләм әле мин сәләмә. Мин сәләм син минем туган илем, гырым яңгыр исмең мин сәләм, кышлак кебек сагынып сиңа кайтам. Мин сәләм минем мин сәләм, мин сәләдә бүген бәйрәм көне, туган тумачалар җыелган, бер очрашу үзе бер гомер дип, күңелләргә уеп куелган. Кайтып киләм әле мин сәләмә, күңелемне сикримең баса. Ничек яшәр идем бу дөньяда, әгәр мин сәләм син булмасаң, әгәр мин сәләдә тумасам. Мин сәләдә туктым чишмә суын эчтем, туган җирнең ямендәмен мин сәләдә мин аңладым. Аппак кырлы балачагым, кайтырсыңмы кире тагын, кайда калды мәктәп елы, кабатланмас яшакларым. Ничек яшәр идем бу дөньяда, ничек яшәр идем бу дөньяда, ничек яшәр идем бу дөньяда, ничек яшәр идем бу дөньяда. Кайтып киләм әле мин сәләмә,
мәлім имзәләмә. Ничек яшәр идем бу дөньяда, әгәр мин сәлем син булмасаң, әгәр мин сәләтә тумасам. Бик зур рәхмәт. Хәзер мин җырлап китәм тагын бер җырымны. Дуслар, Зөләйха Минхәҗева сүзләре. Дуслар булса дөнья ямле булып күренә. Янда дуслар булса дөнья ямле булып күренә. Монда минем дусларым бар, монда минем туганнар. Белмәгәннәр белеп калсын, монда минем сөйгән яр. Белмәгәннәр белеп калсын, монда минем сөйгән яр. Арыстында боз өстендә гөлләр чәчәк капмый ул. Безнең дуслык утта яңгыр суга төшсә капмый ул. Арыстында боз өстендә гөлләр чәчәк капмый ул. Безнең дуслык утта яңгыр суга төшсә капмый ул. Арыстында боз өстендә гөлләр чәчәк капмый ул. Безнең дуслык утта яңгыр суга төшсә капмый ул. Арыстында боз өстендә гөлләр чәчәк капмый ул. Безнең дуслык утта яңгыр суга төшсә капмый ул. Боз өстендә гөлләр чәчәк капмый ул. Безнең дуслык утта яңгыр суга төшсә капмый ул. Арыстында боз өстендә гөлләр чәчәк капмый ул. Безнең дуслык утта яңгыр суга төшсә капмый ул. Төшсә капмый ул. Бик зур рәхмәт. Озатның дуслары бик күп, хезмәттәшләре аны бүген дә бик сагыналар, бик юксыналар. Менә мин сезгә хәзер Озатның хезмәттәше, журналист Осия ханым Абзалованың Озат турында истәлеген укып китмәкче булам. Рәхим итеп тыңлагыз әле. Редакциядә Озатны минем кебек сагынучы кеше бармы икән тагын. Дистә елдан артык бер кабинетта кара каршы куелган өстәлләр артында утырып эшләде. Язудан туктап торган арада күпме сүзләр сөйләнгән, фикерләр алышынган. Чираттагы китабы чыккач, ул миңа гомер буе каршымда утырган өчен дип автографта язып бергән иде. Озат бик юморист, мәзәк ярата торган кеше иде. Безнең бүлмәдән килгән көлү тавышына күрше кабинетлардан йөгереп керәләр иде. Кабинет ишеге килүчеләрдән ябылып тормады. Озат минзәлә кешесе булгач, аның таныш белешләре, туганнары шул хәтле күп. Шулар өстенә минем янга килүчеләрне дә өстәсәң. Шуңа Озат редакциядә язасы әйберләрен
үйін алып кетіп ішлейді. Ертең келішке курткасы кісесінен газетада басыласы мәқалелері қиылайды. Озатны yoratмаған кіші yok еді. Ғади, ердемшіл, қунақшыл, иманлы, ақыллы, рәхәтләніп бәхәсләшірлік білімі, әр нәрсеге қызықлы фикірі бар еді. Ниндидер Туқай мұңсулығы, Туқай сағышы бар еді аңарда. Ауылдашлары оны yoраталар, оның біле ғұрурланалар еді. Туған жерінде пейғамбар болмеділер. Ауыл болды. Якыннары, якташлары оны исән шағында хөрмәтләделәр. Аллаға шөкер, ул моны біліп яшәде. Ялкынланып эшләде, зур уңышларга иреште. Малайларын ничек яратты ул. Эш бетүгә таба барганда, ике малайы килеп, икесе ике яктан әтиләрнең җилкәләренә асылынып торалар иде. Ул шакта эшкә килергә дә айрыша кызык иде. Чөнки Азат белән оралашу үзе бер бәхетле дөнья булган икән. Үзеңне бәхетле итеп тыяр өчен дә, шун дуслар, фикердәшләр кирәк бу дөньяда. Әйе, мин Азатны юксынам. Оның белән бергә утырып эшләгән бүлмәбезне, больницада озаграк торсам, кошып өйдә ятмай инде. Чык тизрәк эшкә дип мин шакырып әйткән сүзләрен сагынам. Редакциядә бергә озак еллар хезмәт иткән кешеләр күп булды. Тик Азат кебек йөрәктә тирән из калдырганнары юк кебек. Лилияның жырлары Азат сүзләренә язылмаган. Ләкин үткән елның концертында тамашачыларның көчле алкышларына лайык булган яшь җырчыны редакция оештырган быелгы концертка да чакырдык. Сәхнәдә Мәскәү Кремленең концерт залларында чыгыш ясаган күп конкурслар лауреаты Лилия Ханипова каршы алыгыз. Солнышко мое, а соля мио. Мария Царейна, до понад
Лилия Ханипова. Әлі ул біздің алдыбызға шығып, тағын үзләрің матур жырларын бүләк итәчәк. Әнкейлер турында күп язды Азат. Аналарның баланы авырлыклар, газаплар белән үстергән белгәнме икән? Ананың улы жанны таләпшән, гадил һәм горур булуын аңлаганмы? Түгел генә әйтеп тә булмый. Безнең әнкәйләрнең язмышы үзе бер җыр, үзе бер моң кебек. Кайткан сайын әнкәй, күчтән эшкә җибәрәсең тәмле сыеңны. Ике кулым селтәп чыгып китсәм, озатуы сиңа кыендыр. Безнең дә бит үсә бәрәңгесе шәһәр читендәге бакчада. Суганы да, кыяр шалканы да кыш чыгарга җитә барсы да. Тавыгыңны суеп өлгергәнсең, әллә нигә күкәй салмый дип. Тавыгы да аның салуларын мин киткәндә генә ташлый бит. Өстәлеңдә кайнар парын бер ки, миштән яңа чыккан пәрәмәш. Китәремә алып тыйныйм инде. Ашамадың диеп тиргәгәч. Тел йотарлык камыр ашларын, кем пешерер синнән тәмлерәк? Нинди табын булыр икән тагын, әнкәй табыныннан ямлерәк? Китеп барам, күчтән эшкә алып, әнкәй биргән авыл сыйларын. Тик шулай да нидер торып калды, күңелемә нидер сыймады. Шыққан мұнда кеткенмін бит, уйламай нетмей генә. Һаманда әле күңелгә нәрсәдер җитмей менә. Офыкларга карап барам, ни бар микән артында? Алар үзенә чакыра, әйдә түрдән, әйдә тартынма. Сәфәр гизеп йөри-йөри, шактый гына арылган. Кире кайтырга да инде хәтсез ерак барылган. Борламында карыймын, артта калган юлыма. Тау башына әнкәй килгән, яулык алып кулына. Изәгенә яулыгымны, йөгерермен янына. Югалтмаганымны эзләвем соңлап керде аңама. Әниләр турында җырлар гомумән бик күп булырга. Алар һәр чак өстәлеп, яңарып торырга тиеш. Кешедәге бөтен матур сыйфатлар әниләрдән башлана бит. Китаплары аз булса да, күңеле киң иде Азатның. Бер чакта да дар күңелле булмады ул. Ул оештырган юмор кичәләрен, шигырь бәйләмнәрен хәтерлисездер әле. Юлдагы бер тиен. Күзем төште аунап яткан юлдагы бер тиенгә. Бәндә әллә тиенгәнме ризык белән киемгә? Горурлык галәмәтемә күкрәкләре түгәрәк. Һәр кем тырыша әләргә чабатасын түргәрәк. Исәпләнә маллар бүген миллион, меңнәр белән. Белмисең дә утырырга чанага кемнәр белән. Йөгерә заман, ашыга, тоталмасаң каласың. Әбер калсаң бу дөньядан, булмый синең паласың. Син тормышта тамашачы, белмәсәң заман көен. Төшеп калган намус кебек, юлда ята бер тиен. Азат Мәрдән. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер без сезнең белән кичкенә генә бер уен викторина уздырып алыйк әле. Иң беренче сорау инде әлбәттә безнең иң катлаулы сорауларның берсе. Азат Мәрдәнов ничәнче елда кайда туды икән? 21 декабрь 59 ел, рәхим итегез әле монда безнең янга бит. Безнең инде монда кичкенә генә бүләкләр дә бар сезгә. Әйтәгез әле кул шабыйга әле менә шушы дөрес җавап биргән тамашачыга. Сез инде Гөлшәшә ханым әзерләнеп килгәнсездер, алдан ук бит җавап бирәсе булыр дип. Менә сезгә шундый истәлекле диск һәм инде безнең Минзәлә газетасы чыгара торган календарь. Тагын бер алкышлар сезгә. Хәзер инде икенче сорауны бирәм, шулай җавап бирергә тырышырсыз, хөрмәтле кунаклар. Азатның ничә китабы дөнья күрде? Менә бит безнең студентлар арасында да бит төгәл җавап бирүчеләр бар.
Сіздің исеміңіз нешек бола? Дилбәр. Сіз Азат Мәрдановның ол 3 китабын оқыдыңыз ма, жоқ ма? Икесін оқыдыңыз, үшіншісін оқи башладыңыз. Гүрләтіп қол шабайық әлі. Міне бит біздің яшьләр қызықсыры, біздің шағирләрнең китапларын оқилар. Шулай ук үшінші сұрау, ихтибар белән тыңлагыз. Азат Мәрданның мәдәният йортында 40 яшьлек юбилейына багышлап үткәрелгән кичә ничек дип аталды? Ой, бик молодцы. Әйдәгез әле безнең янга чыгыгыз әле. Менә бит. Бик тиз җавап бирделәр. Шулай ук менә сезгә безнең редакциябыз әзерләгән кичкенә генә бүләкләрне тапшырабыз. Сез ул юбилейда катнаштыгызмы? Кул чабып, матур итеп утырдыгыз, бит. Рәхмәт бик зур сезгә. Сезне залга озатабыз. Хәзер инде хөрмәтле кунаклар, менә бик күп концертларда шундый номинациялар бар, шундый конкурслар бар. Счастливое место, бәхетле урын дигән әйбер бар бит. 10-нчы рәт 21-нче урында кеше бармы? Кем ул? Әйдә чыгы әле, Алсу. Менә бит. Кул чабабыз, хөрмәтле кунаклар, туганнар, дуслар. Менә бит ул безнең Алсу. Алсу, сиңа да шулай кичкенә генә бүләгебез. Biz indi менә Азат Мәрдановның 21 декабрьдә туган өчен без аны 12-нче рәт 21-нче урын дип билгеләп куйган идек. Бу безнең Илдар Әхмәтхановның кызы. Улы кызы була, гөрләтеп кул чабыйк әле. Хөрмәтле кунаклар, без инде концертыбызны дәвам итәбез. Кабаттан сезнең алдыгызда үзенең матур, моңлы җырлары белән Лилия Ханипова каршы алыгыз. Таң атқанда уйланам, су аққанда мұңланам, таң нұрында сен yüзәсің, утларында мен янам. Таң нұрында сен yüzәсің, утларында мен янам. Büyük dağın ime, ağanı suğa kerime, dostlarıma söylemiken, üzümü güne bilime. Dostlarıma söylemiken, üzümü güne bilime. Dağlar peke su tiren, tiren bulsa da kerem, yarak iken yine bilem nigedir yakın görem. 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 Лилия Ханипова. Ой, әлі бик ярақта идек біз,
Жетіміш шақырым жерден келедік біз, Ақалфақны табылған шағым. Туған арның сағынған шағым. Туған арның сағынған шағым. Жетіміш шақырым яқын жері түгел, бір көрішір үшін келедік біз, Ақалфақны табылған шағым. Туған арның сағынған шағым. Туған арның сағынған шағым. Арина бурдан мамақ шәл алдым, Алтын тәнке беріп жәләмим. Ақалфақны түшірдім қолыдан, Біздің дос еш білән илі тұлған. Біздің дос еш білән илі тұлған. Алтын тәнке бек зор малы түгел, Бірді көрішулер әләни. Ақалфақны түшірдім қолыдан, Біздің дос еш білән илі тұлған. Біздің дос еш білән ил тұлған. Озатның бошқаларға қымашауламасқа тырышқандай соқ қына отлап жүрулері, тирәйіндегі кішілерінің барлығын да ұнытып, өз үйларына беріліп ұтырулары, мұңсу, киренкі қияфеті, инде келіп көрішкеш, бүтін yüzü білән яқтырып, құяшта елмайып, исәнләшулері бар да исте. Хәлсізленіп, оштан, иптәшім, икмәкіңні бүлік десе, ил сау қала, үлік десе, икмәгімні, ғүмірімні ал, соф намусым, соф илімді қол деп язды Азат. Бұ аның яшау девизиді. Әр нәрсе оны қызықсындырды. Ол әр вақыт яңалық ізледі. Хәм ол яңалықны тапқаш, қуанды, сүйінді. Оңа мәхсус ауыллар үшін сөзлер яздыралар еді. Ауылларының тарихын біліп, үзіншәліклерін білгілеп, яза алу, бай көңіллілер ішідір. Азат бик көп ауылларға сөзлер язды. Мәлкен, Юшадды, Иркәнәш, ғұмәмән бик көп. Әмінә хәзір біздің сізге тәқдим етесі жырыбыз. Альфред Якшембетов күйі, Азат Мәрдән сөзлері, Әтрәклі ауылы жыры. Бұ жырны әтрәклі егітлері мәхсүз яздырдылар. Йыллар өткәш бұ матур күйні салауат әнкәй сиңа мәң рәхмәт дигән шигырьгә көйтеп жырлап йөри башлады. Ә без сезгә бұ жырның иң әүвәл язылышын әтрәклі көйнә язылган килеш тәкъдим итәбез. Жырлый әтрәкле улы егет Рифат Хафизов.
Әтірәкілім мұңлы күйлергіне күйліп Шулы бешікті тибірәттім Әтірәкілім туған түбәгім Соғыныдым шул әтірәкілім Симағына қойдып басам Януларын йөрәкілім Әтірәкілім туған түбәгім Соғыныдым шул әтірәкілім Симағына қойдып басам Януларын йөрәкілім Яшьлек эзләрен саклыйсың Җирләрдә терәкелем Эзләсәм дә таба алмыйм Синдәгедәй рәхәтне Әтірәкелем туган төбәгем Сагындым шул әтірәкелем Симагына кайтып басам Януларын йөрәкелем Yollar sinden ətirəkilim Tuğan yaxının qadirlərin Sin bilirgə irətdim Ətirəkilim tuğan dübəgim Sağınıdım şul ətirəkilim Simağına qoydub basam Yanıların irəkilim Ətirəkilim tuğan dübəgim Soğnadım şul ətirəkilim Simağına qoydub basam Yanıların yürəkilim Simağına qoydub basam Yanıların yürəkilim Yanıların yürəkilim Біреуде рәхәттән, бәхеттән шагыр булмыйдыр. Әтисезлек, үксезлек баланы сагышларга сала. Саф күңелле, мөлаем, ихлас жанны озатка тормыш кырыс һәм мәрхәмәтсез булды. Ләкин ул тышкы яктан моны сиздермәде. Йөзеннән нурлы, серле елмаю төшмәде. Уйнап, көлеп, шаярып сөйләште. Ишендә нинди утлар янганын үзе генә белгәндер, үзе генә кичергәндер. Ауыртуға түзәм, суққан сайын залимнарға қысам күзімні. Ашуыннан битке түкірелер, түзәділер, қара түзімлі. Адаштырып қараушылар болды, нешік табар елны енесі. Офтандылар, кіші түгіл бұ деп, уайымсыз бір іттір емеші. Кішерлерден шығамайсен емін. Әжел olmay, құрға көресің. Рәхимсізлер орасына минем, дару сұрап, келмей кіресім. Бек еш қайтып болмай ауыл. Әрлеме, көйінді, зима күрбалан қайтқан бет. Тауығыңны су инді. Біздей ойымсыз кішілер Хымында туа икен. Үсіп жеткеш дүниясында шәһәрдә қуа икен. Туйлары да сирәк була, әлбәттә, сирәк бала. Ауылның бүтін жилеген қала суырып бара. Қартлар йыртына ақшаған бүгінгі біздің ауыл. Шығып кетулер жеңіллә, айтулар ай-ай ауыр. Ей, etşan deyip üzümünü suğemin iştengine, avuldaşlardan uyalıp koytamın kiştengine. Bik yaş kaytıp bulmay avul, koydırga kirek indi. Koyttın
Аны дип каршылаучы үйләрдә сирәк инде. Киң күңелле, кунакчыл кеше иде. Күп аралашты, уртак тел тапты, дуслашты. Аның җырларын татар эстрадасының популяр җырчылары башкара. Районда уздырылган шараларга сценарийлар язды. Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә театры тормышын, театрның ирешкән уңышларын җирле басмада гел язып, яктыртып торды. Театрның шын эшкерсез дусты булды Азат. Минзәлә театры артисты Илдар Илгизәр улы Әхмәтханов белән алар иҗади дуслык берләштерде. Аларның дуслыгы тирән иде. Бер-берсен күз карашларыннан аңлыйлар, берсен-берсе хөрмәт итәләр. Шул иҗади дуслык аша матур-матур җырлар туды. Qorlar yawa, qorlar simeli Oqrın gına
Şirini irkeli Qorlar yawa, qorlar sibeli Şuşu vakit bizni de beyli Şuşu vakit bizni de beyli Seni görüp baketine irişkenede Paralar yavaydı, paralar yava Seni görüp baketine irişkenede Yürek yanaydı, yürek yana Salmak yauğa, qorga suğulana Seni suygen üçün şodlana Oppak yauğa, qorga uylana Uçraşını kütüp muğayam Uçraşını kütüp muğayam Seni görüp baketine irişkenede Paralar yavaydı, paralar yava Seni görüp baketine irişkenede Yürek yanaydı, yürek yana İkev birge yürüyübüz uğramada Bitirilip qarlar yavvanıda Ok şeşekler şıta көңілімді Senin gözler minide bulganda Senin gözler minide bulganda Seni görüp baketine irişkenede Paralar yavaydı, paralar yava Seni görüp baketine irişkenede Yürek yanaydı, yürek yana Yürek yanaydı, yürek yana Sahnege gimnaziyanın 10-cı sınıf okuşusu Leysen Valiyevani çağırabız. Ozat Merdan Minzele'nin көзі яшілі бүгін. Шағир Рәшид Гәрейге бағышланған. Минзеленің көзі яшілі бүгін. Йөрегінде тирән ярасы. Соңғы жырын жырлап, әкірін генә китеп барды шағир баласы. Минзеленің көзі яшілі бүгін. Әйтерсіңле бұлыт ишелді, түн бойына яңғыр құйдығына, ғазапланған она шикілі. Минзеленің көзі яшілі бүгін. Жылы сөзлер әйтіп кім сүртір, шағир киткеш. Сірлі шиғриетнің бақшасында бізні кім юртір. Минзеленің көзі яшілі бүгін. Кип мәсәле олай тизгіне. Жырсыз қалдық, шиғриетсіз қалдық. Соғыш толы йөрәк,
түз генә. Минзәләнең күзе яшьле бүген. Эшлеген аның беләбез. Шигырь укып, дуга кылыр өчен. Сезнең янга бүген киләбез. Шагыйрь җанлы ике шәхесне Минзәлә берләштерде. Минзәләгә килмәсәләр, очрашмасалар, матур җырлар да тумас иде. Ике чишмә кушылып, бер елга хасил иткән кебек, алар дәртләнеп иҗат иттеләр. Язмышлары да охшаш булды. Гомумән, Илдар бик булдыклы, тырыш егет иде. Гаилә ансамбле төзеп, республика күләмендә танылдылар. Аның уйнаган рольләре әсәрдән әсәргә камилләшә барды. Үз администратор, үзе режиссер ярдәмчесе, үзе артист, үзе музыкант, ярдәмчел, кешелекле. Бик сагынабыз Илдарны. Юксынабыз. Сандугачлар үләмени, сандугачлар туагына дип язган шагыйрь Роберт Миңнуллин. Бу сүзләр Азат белән Илдарга бик туры килә. Бүген дә иҗатлары яши. Хәзер без сезгә Азат Мәрдән сүзләренә Илдар Әхмәтханов иҗат иткән Минзәләм дип сөйнәм дигән җырны тәкъдим итәбез. Бу җырны Илдарның тормыш иптәше Илмира Әхмәтханова башкара. Каршы алыгыз. Jırlar yazan, kiye sola onlara. Şuna göre de biz yılmayıp karşılayız dağlarına. Minzələm deyip, üzgələm deyip, minzələm deyip süyünə. Yüreklerge şarlığı tulsun, minim muğlu güyümünə. Minzələm deyip, üzgələm deyip, minzələm deyip süyünə. Yüreklerge şarlığı tulsun, minim muğlu güyümünə. Balınlarım, tuğaylarım, sıra giyinə. Bizning minzələ yarlarım, süygənlə süygünə. Minzələm deyib, üzgələm deyib, minzələm deyib süyünə. Yüreklerge şadlığı tulsun, minim muğlu güyümünə. Minzələm deyib, üzgələm deyib, minzələm deyib süyünə. Yüreklerge şadlığı tulsun, minim muğlu güyümünə. Жырға сусап, йөрмә берү, төшермә күңелеңне. Моңнары булып таралыйммы, гөлләргә үрелимме. Минзәләм дип, üzgələm deyib, minzələm deyib süyünə. Yüreklerge şadlığı tulsun, minim muğlu güyümünə. Minzələm deyib, üzgələm deyib, minzələm deyib süyünə. Yüreklerge şadlığı tulsun, minim muğlu güyümünə. Yüreklerge şadlığı tulsun, minim muğlu güyümünə. Minim muğlu güyümünə. Рәхмәт, кадерле тамашачылар. Чыннан да мин Минзәләне бик яратам. Бергә яшәгән бәхетле көннәрем дә Минзәләдә булды. Илдар бик тырыш,
кішіліклі кіші еді. Біз атна сайын минем туған ауылым Бойсарға әти әнилер янына қойта едік. Илдар минем туғаннарымны, әти әнейімні бик яратты, хөрмәт итте. Нинди генә эш булмасын, карышмыйча ярдәм итте, булышты. Тормышымда минем шундай улыны улы, кешене кеше итә белгән. Балаларымны яраткан, үземне яраткан, кеше белән кавыштырган язмышыма рәхмәтле. Илдар Азат белән бик якын дуслар иделәр. Җир астыннан юллар булмас дип, Илдар инде ул Азатларга барып, шәй эчә бик озаклап сөйләшәләр иде. Ә инде бер мәл Азатның китабын укып утырганда, көе дә, исеме дә күңелгә якын, бу шигырьнең көе дә булса ярар иде дип әйткән идем Илдарга. Ул аны уйнап та күрсәтте. Безнең менә шулай уйларыбыз да туры килә иде. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Илдар көе, Азат сүзләренә язылган җыр Ак таныш Минзәлә. Азат Илдар. Игілікли, ихлас кіші далар. Кішіге ауыр сөз әйтмәсләр, кіші турында нашар сөйләмәсләр,
Достарны сойлый білелер иде алар. Хәзер сәхнәгә Татарстанның халық артисты Сабир Өметбаев исемендәге премия лауреаты Хафиз Хаматуллинны чакырабыз. Чөнки хәзерге заманда кырыс куллы егетләр кирәк. Минеке кебек. Сез СССР чагында да фермер булып күп эшләдегез. Сезнең вакыт үтте, Владимир Ильич. Biz әлі соңғы сөзімізді айтмадық, товарищ Сталин. Соңғы сөз? Әйтірге yazmasın. Соңғы сөзіні әйтірге yazmasın, Владимир Ильич. Ярый, сіз әйбәт егетләр. Мен сізге йомыш білән келдім. Мен құрыш акционерлік жәмғияты түзедім. Меңа анда сіздің кебек яқшы егеттер керек. Міне, сіз нефтіні яқлап шыққан едіңіз, Владимир Ильич. Көрсетіңіз ішлеп, мен сізді сампа экономик етіп алам. Бұл Озат жазған юморески болды. Озат, мысында Аллаға шүкір, Сталин образын меңа тәқдим етті. Өзі онда басып тұрды. Оның образларына келгенде, юморескаларына келгенде мен фундаментларын шишеден генә сала торган исерек прорабны да уйнарга туры килде. Сеннән башка булдыра алмыйсың, берәү дә булдыра алмый Хафиз дигәч, Кызыл байрак колхозының үгезе булып та йөрергә туры килде. Сәхнәдә әлбәттә. Шулай сәнгатькә тартылган кешеләр гел бергә йөри инде ул. Тормышта да, сәхнәдә дә. Шулай бер мәлне безнең ветераннарыбызга, яшәгән йортларга мемориал такта куеп ирибез. Илдар белән бергә басып торабыз инде. Өлкән артистлар сөйлиләр. Артистларның яшәгән йортында инде. Мин әйтәм, Илдар, исеңә калдыр. Миңа такта куйганда шулай ук матур иттереп сөйләрсең дим. Кырайда Озат мәрдән басып тора икән. Кирәкме, Хафиз? Яздым, укырлар диде. Шундай кичкенә генә сүзләрдән дә мәзәк язып йөрде. Ә үзе бер кашанда кычкырып көлмәде. Без өйрәнгән бит инде кычкырып көләргә. Ошамаса ризалыгыбызны ныгыттырып, ризасызлыгыбызны ныгыттырып белдерергә өйрәнгәнбез. Ә ул ризасыз булса да, риза булса да тып-тыныч иде, елмаеп тик тора иде. Кычкырып көлгәне күрмә. Озат, әйтчәле, әйбәт чыганмысың, кешегә күрсәтерлекмисең ди. Ярый инде, ди. Мин әйтәм, әйт инде, ярый булмай. Әйбәтме? Әйбәт булса күрсәтәбез. Әйбәт булса да ярый инде, ди. Аның шулай итеп, җылмаеп безгә рух көч бирүенә аңа рәхмәт. Илдарга килгәндә, Илдар белән гастрольдә бергә йөрдек, гел. Бер әсәрдә уйнадык. Шулай бер мәлне клубка килеп керсәк, сәхнәбез бәләкәй, сәхнәсе бәләкәй түгел, сәхнәсе зур, түбәсе бәләкәй. Берничә мәртәбә кискән инде, хуҗа шулана декорацияны кисеп бетерәсез дип. Артыгын кисеп булмый, 2 метрдан түбән. Шуңа күрә залны бурдык. Бүтән урындыкларны алдан артка әйләндереп, сәхнәгә урындыклар тизеп, залга декорацияны кырдык Илдар белән. Халык кирип җыелды. Аларга да мәзәк, безгә дә кызык. Рәхәтләнер спектакль бара, алда гел улы кешеләр утыра, өлкән кешеләр, әбиләр, әби-шәби. Берсе быргылана да, булай, артка таба. Кырыйындагысы тегене тыңкыр, нәрсәсен утырган каз кебек артка карыйсың да, артка карыйсың ди. Артистларны кара инде уйныйлар бит, матур уйныйлар. Ну сәхнәгә дә карыйсы килә бит. Теге сәхнә бит, теге өйрәнгән гомер буе сәхнәгә карап. Аннары тагын бер хәл инде. Ял вакытларында балыкка йөрергә ярата идек. Әмма бездә инде. Шулай сөйләштек тә утырып машинага Илдарларның өенә килеп туктадык. Илдар инде сөйләшенгән гадәт буенча бөтен әйберсен тутырып куйган машинага. Вакыты әз генә бар, без килгәнче генә. Бу бөтен кием өстеннән капкасын ремонтлап ята. Эртеп ябыштырып, сварка белән. Бөтен дөньяда теге венгел шырпысы бар бит, шуны хәтерләтә инде. Моны ышкын Илдар үзе күренми. Дыр китерә безгә. Туктаттык моны. Бу тиз генә күрде, бөтен нәрсәне ташлады, разыскасын алды да, шундый сүз тыңлаучаны.
секунд ішінде мен сіздің машинаға сыймаймын жігіттер, әйдәп менікіне бүтін әйбір әзір дейді. Күшікпен отырдық та кеттік. Рахмат түшкірі көпірін шығуға біздің ғибадады тоқтатты қызметкері. Қой енді ол біздің шыға, ол бүтін нәрсесі жаны біткен, тешкеленген пулеметтен атқан көп, бүтін дүнжа өте көрініп тұр айылдарының. Киімін алыштырыға вақыты жоқ. Сол сварка біле ішлеген келеш. Шықты да гаишник. Қазір абзы, қазір кісәсі жоқ бітінде бір нәрсе жаны біткен маршиядан бүтін аладыр. Ғай қызметкері. Абзы, бар абзы, бар дейді. Бізді әлі қызғанды, әлі таныды, жиберділер шулай тұрып. Қызық сөйлеп барабыз енді бір шулай. Ғұмыр бойына. Әуазатқа келгенде, оның білен сәхнәдә көп іштедік, тұрмышта да ұшырашып бердігінде. Оның шиғырларын оқығанда, қой бір шиғырларына күй yazсаң, күйі артық кебек. Шиғырларының мұңы ішінде, өзінде Озат кебек, нәқ өзі. Шумышыннан жидеген йылдызның күлтә-күлтә ялқын түгілді. Икәү тыйған қайнар рәхәтлік, шул ялқыннан күшті түгілме? Күнләшкәндә біздің мәхәббәткә, елға қары ярдан үреліп, шал үйәнке тал шақларын уйлай, елға яры буйлап йөренеп. Шундай сихри, айлы түндә таң атқанны көттік. Таң атты, яңа күн туғанда, 2 яш йөрәккә язмыш сөю беріп юатты. Қара мем әлі көзіңә, сыйпем ғына шәшіңнән, битләрем белән тойдым мен. Ювыш күзің яшіңнән. Бәхет яшьләре дидең дә, нигә мине алдадың? Соңгы тапқыр бәхетімні мен дә үбіп қалмадым. Ұшыраттым да туқтап қалдым. Қозғалмыша тик тұрам. Сен енді көзден юғалдың. Көптен бош қалды урам. Әйленіп келерсің деп мен хаман сені күтем. Сенің ізлеріңні көміп, қарғына яуа көктен. Өзің де yok, ізлерің де. Вақыт тез өтті шулай. Ғұмырға бір кіре тұрған, түш күні болды бұғай. Түш күні болды бұғай. Рахмет. Құрметті тамашашылар, біз енді викторина бойынша сұрауларына беруіне давам етеміз. Қазіргі сұраулар біздің Илдар Ахматхановның тұрмышына туры келген сұраулар. Ең бірінші сұрау: Илдар қойда туған? Әйе, Минзеле районы Иркенеш ауылында туған. Әйдәгіз әлі біздің yanға шығыңыз әлі. Саба районынданың балашақ yılları өткен. Әйбет, әтуын Минзеле районы Иркенеш ауылында туған. Бек зор рахмет сізге. Бірге оқыдыңыз? Аха, бек зор рахмет. Екінші сұрау шулай оқ. Илдар Ахматхановның нендей жырлары бар? Әлі генә тыңлап өткен жырларын отасағыз да була, құрметті тамашашылар. Аха. Минзеле алмалары деген бек матур жыры бар әйе. Яшың жетсе 40-қа. Юшады. Аха. Қазір қол көтеріп кім бірінші тағын жауап бере бір жырын? Шоңа білекні тапшырабыз. Аха, рахим етегіз біздің yanға. Минзеле Ақтаныш деген жыр жауап болды біздің әйбет. Аха, қол шабабыз, құрметті тамашашылар. Сізге шылай өзі біздің редакциядан әзірленген бөлеклерін тапшырабыз. Бек зор рахмет сізге. Тағын бір сұрауы. Ол ойнаған спектакльлерін атап өттіңіз әлі. Илдар ойнаған спектакльлерінің исемлері. Жиденші кияу инді дей бір сәйбет. Тағын.
Мөхаҗирләр, бик матур спектакль. Яратылыш. Сүннәтче бабайда да уйнады. Әйдә әле Айсылу, безнең яңа рәхим ит әле. Синең иң күп җаваплар синеке булды. Шулай ук безнең Илдар абый Әхмәтхановның кечкенә кызы булыр бу Айсылу безнең. Рәхим ит. Сиңа да шушындай кечкенә бүләкләр. Молодец. Кабат бер бәхетле урынны билгеләп үтәсем килә. 9-нчы рәт 26-нчы урын. Илдус Ильясович, рәхим итегез безнең янга. Ул менә сайлап утырган кебек утырган ул урынга. Әйдә, рәхим итегез әле безнең янга. Әйе, сезнең белән күрешәс килгәнгә генә чакырдым. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, менә экранда машина номеры күрәсезме? Менә китеп тә бар долай бит. М797 АХ дигән хәреф. АХ. Кемнеке икән ул? Кая ул? Монда чыгыз әле, Хәмзә абый. Без кул чабабыз сезгә гөрләтеп. Теге Сәмсез. Не? Сбербанк каршына койган өчен эвакуатор белән алып киттеләр машинагызды, шуңа әйтергә куштылар бит сәхнәдән. Бу кичкенә генә шаярту просто безнең фотографлар төшереп алганнар, бик матур номер ди. Шушы номерга да бүләк тапшырырга куштылар. Бик зур рәхмәт концертыбызга килгәнегез өчен. Укучылар Азатның шигырьләрен яраталар. Ул шигырьләр шигъри кош булып укучылар күңеленә, күңел агачларына барып куналар дип әйтә алмыйм. Чөнки аз беләбез Азатның иҗатын. Аз. Ул бит җырчы шагыйрь. Аның мәхәббәт лирикасы күңел түрләренә үтеп керә. Яшьлекне искә төшерә. Дәртләндерә. Яле, шәшіңні түзәтим. Түшіп тұра көзіңе. Сенің қатфә шәшләріңнен неші көпмей түзілі. Толым итіп кіне берейм мә өзім тарап. Тонға шақлы, кірфік қақмай, тұрырмын сиңа қарап. Ерінлеріңе ұрынсам, әріп юғалмасың ма? Таң нұрыдай, шексізлікке сенде юл алмассың ма? Бұ мезгілні тоқтатырдай, бірер құдірет бар мекен? Хислер үшін жер шарыда ғаләмі де тар екен. Ғаләмі де тар екен. Таң атып келе екен бит. Сезмеші де қалғанбыз. Әлі яры ғұмырлікке құны құлға алғанбыз. Китмә дейсің, бәғіркейім, кету yok ойларымда. Жер шетіне бірге барам. Болсам сенің қойныңда. Кірфігіңді мүй алтырый. Ұқшап шық тамшысына. Егірек әйді біргеләшіп, бәхітнің қаршысына. Күрәсіңні, Зөһрә йылдыз, қарый бізге күнләшіп. Ерек әлі ғұмыр бойы, бәхіт кіне іләшіп. Ғұмырымды қызғалмыша, секірем янған утқа. Бұзланып қатқан ереклі, ұтқапмы ябалаққа. Бір сілтәніп еғимысың, әнәтіге именні. Қоларынан үш келемі, сенің кібік келгеннің.
Сөюімді раслар үшін күшімді нишләтим? Күзләремә карап тор да, бер сүз дә эндәшмәсен. Şişmelerge sin günde barasınmı? Biki bəxtli bular idim, bülə git barasınmı? Biki bəxtli bular idim, bülə git barasınmı? Günləştirib aynan üzün, şəşingni sorarsınmı? Ömürlükə jiter idi, bülə git barasınmı? Ömürlükə jiter idi, bülə git barasınmı? Qarşı alasam, özdürüp bararsınmı? Süyüvüme cevap itip, bülə git bararsınmı? Süyüvüme cevap itip, bülə git bararsınmı? Cevap iti, bülə git barasınını. Süyüvüme cevap iti, bülə git barasınını. Bülə git barasınını. Көк yüzünde dostum, kalkıp durgan yıldız şekilli. Yaş köngülüm seni kütebilir süykümünüm. Yaş köngülüm seni kütebilir süykümünüm. Tağatkanda ansu, tağatkanda dostum, işitemsin gayrı sanı doğaş. Min de şırlayım adım bilen birge, yüreğimde kaynar his olğaş. Min de şırlayım adım bilen birge, yüreğimde kaynar his olğaş. Yımsam beni düşündüründe, sen durasın minimi karşında. Kolsuzasın şakırasın göbekine, silimsin aşında barısında. Kolsuzasın şakırasın göbekine, silimsin aşında barısında. Bizden uran buylap uzasın,
туран йөрсен безнең урамнарда, тыңлар булсаң ылга җырымны. Yürma turun yürsin bizden uğranlarda, Kınlar bulsan ılga şırımdı. Şiirlerin oku başlagaç hayran kaldım. Ник башта ук күңелемне бирмәгәнмен. Безнең кебек булгач, безнең арада йөргәч, шагыйрь дип олылау кирәген белмәгәнбездә. Җырларына сокланып, бергә хезмәттәшлек иткән елларны, көннәрне сагынып, Азат белән Илдарның юклыгын кабат-кабат тоеп яшибез. Моңлый да Азат. Аның моңы җанга якын таныш моң. Ул моңны әллә каян таныйсың. Ул моңны кабул итәсең. Тора бара ул моң синең үз моңыңа әверелә. Ул моң әтисез үскән малай моңы. Бала чаклы сагыну моңы. Ул моң туган илгә, әнкәйләргә мәхәббәт, хөрмәт моңы. Яшәү моңы. Кеше моңы. Сиңа багышлап bir шигырь укыйм. Матур сүзләрдән келәмнәр тукыйм. Мондый шигырьне язмаган беркем. Укымый һаман күңелдә йөрттем. Күбәләк кебек очып китәрдим. Гашык йөрәкне ятим итәрдим. Утыр. Яныма. Алыйм кычакка. Утын истәрмен бераз учакка. Күземә кара. Шаярма. Килмә. Мин сөйләгәндә сүземне бүлмә. Bu çiçeklerini sima dip жыйдым. Әле, ул айны мин элеп куйдым. Йылдызларны да мин сиптем күккә. Гаҗәпләнмә син аларга, күпкә. Шигырь сүзләрен шишмәләр сөйләр. Әкиен инде сандугач килер. Миңа төбәлсен хәзер күзләрең. Шунда яшердем шигырь сүзләрен. Миннән башкалар укымый аны. Тик икебездә шигырьнең җаны. Син Кышлар кебек икәнсең. Көлүең тулы аклык. Шул аклыкны каралтмаска үтә дә кирәк саклык. Син язлар кебек икәнсең. Сөюең тулы ялкын. Ялкыннарың белән якын Үзедәй туган якының. Син җәйләр кебек икәнсең. Көлүең гөлләр шыңы. Битеңнән төшә тәгәрәп иртәнге болын чыгы. Син Күзләр кебек икәнсең. Сагышларның сарысы.
табигаттағы ғамларның жиғансың сен барысын. Құрметті тамашашылар, сөзні Раушания ханым Титоваға береміз. Хайырлы кичләр, халқым минем. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүген шушы моңлы да, изге дә кичтә барыбызның бергә булуы бик зур бәхет. Илдар минем өчен туганым. Чөнки минем Әхмәтханнар нәселендә әнкәем иң өлкән кыз бала Наилә. Ondan соң инде, менә Рөстәм абый сәхнәдә булды безнең. Аның артыннан аның әнкәсе Әдибә. Аннан өлкән инесе Фуат абый Мәскәүдә. Илдарның инде әткәсе Илгизәр абый Сабада җирләнеп калды. Кечкенә инесе Альберт абый Иркәнәштә җирләнде. Марат Әхмәтхановның театр артисты узганында инде әткәләре. Азат минем якташым. Ык буйларында, ык суларында йөзеп берлегәннәр ашап, табигатьнең кочагында сыйынып, моңлы күңелләре белән иҗат иткән Азат. Менә бүген инде монда менгәч, Илдарның әнкәсе Халис апаның да әманәтен үти алмый калмыйм. Ул ел ярым көткән путевка булгач, санаторийга китеп барды 25-ндә. Ул инде үзенең күңеленнән бүгенге кичтә күп итеп дугалар укып, Азат белән Илдарның рухына багышлармын дип өмет иткән булган. Путевка инде күптән көтелгәч китеп барды. Бу сүзләрне халкым миңа үпкәләмәсен дип, миңа җиткергә кушып китте. Менә Халис апаның сүзләре. Үземнән инде шушы сүзләрне укып китәм. Яшәгән кадәрле гомерләре үзләренә киләчәккә күпер салды. Берсе шигырь язар иде, икенчесе шуңар көй. Яшәү дәртләре көчле иде. Яшә, сөйел, сөй. Азатны һәр чак азат иткән исеме алдан барды. Языласы шигырьләре күңелендә күп калды. Илдар илгә бүләк булган, тик үзе аңламаган, көй моң тулы ярсу күңеле тулып ташып дулаган. Үзеннән соң берсе аның ике малай калдыра. Икенчесе киресенчә ике шибәр кыз бала. Авыр булса да әнкәләре тырышып аларны үстерә. Ким хур итмәскә тырышып, көн-төн эшкә йөгерә. Кыска гына гомер бирелсә дә, Ходай аларны иртә җирләтсә дә, шигырьләре, көйләре калды. Дуслары җыелып аларны искә алдык. Илдар Әхмәтханов, Азат Мәрдан, иҗат дуслыгы бәйләгән аларны, яшәгән кадәрле гомерләре үзләренә киләчәккә күпер салды. Үкенечле булган язмышлар. Алар өчен бүгенге алкышлар. Исемнәре калсын күңелдә. Күңелләрнең иң түрендә. Үземнән кечкенә генә бүләк хәләл җифетләре Кадрия белән Илмирага. Менә Илдар Әхмәтханов, Азат Мәрдан. Тапшырыгыз. Туган туфрагыңа
Халқыңны югары күтәреп кенә син үзеңне күтәрә аласың. Һәм ул туган җир турында күп язды. Күп темалар, тел, милләт, гырыф-гадәт, йола мәсьәләләре күңел әрнәтте аның. Оның жан өзгәләнә, ашына, сызлана, буйга, шатлана беләйди. Ул жан битараф, вайымсыз түгел. Ул жан ярата да белә. Башкалар өчен шатлана да белә. Кайгыра да ала. Endəşdim, düzmədim, ismin işıksın güzelim. Ey qara күзләрим, işıksın sizmədin, içmasan bir də bit gülmədin. Ey qara күзләрим, işıksın sizmədin, qayşandan bitindi ezrədin. Yoklamay günlerim, yıldızdan günledim, yazılarının ötkenin bilmedim. Öttiler günlerim, sin haman kilmedin, açmasan bir de bit gülmedin. Öttiler günlerim, sin haman kilmedin, içmasan bir de bit gülmedin. Yoksuna güllerim, kışların görmedim, Düründe bu şurun giymenin. Nik düzüdün yüreğim, şeşlerin ürmedin, Süydün de güllerin üzmedin. Nik düzüdün yüreğim, şeşlerin ürmedin, Süydün de güllerin üzmedin. Süydün de güllerin üzmedin. Бик рәхмәт. Сез Азат Мәрдән һәм Илдар Әхмәтханов иҗат иткән "Юксынам күлләрен" дигән җыр тыңладыгыз. Азат белән Илдар гаиләләрен, балаларын бик яраталар иде. Азат үзенең шигырьләрендә гаиләсенә мөнәсәбәтен, үзенең балаларына яратуын һәр вакыт чагылдырып килде. Хәзер без сезгә Азатның балаларына багышлап язган шигырьләрен тәкъдим итәбез. Әкияттәге кебек икән бу замана баласы. Бойга үсеп җиткәнен сизмичә дә каласың. Ай үсәсен әллә инде, үсә сәгать ярымда. Кашан гына туган иде, бетерелә янымда. Күпме үсә икән диеп, буйлары турысыннан көндә билге куеп барам ишекнең турысына. Хәзер инде малайларым үлшәнә иртә кичен. Кичә үскән идем бүген, үсмәдем икән ничек? Бер буена карый Айнур, бер ишек турысына, шуннан Айбулат аңлата тегесенә. Безнең буебыз жал итсен. Үлшәник без тик киштән. Безнең вакыт җитмәгән. Бу юлы ишек үскән. Малайлар, шук булышан шу. Безнекеләр дә шулай. Туеп тормасаң, башка да менәрләр иде бугай. Бүлеш алмый уенчыкны, көрәш тә булып ала,
әумәкләшіп алсалар да, олысы істек ола. Белекейі күркітала, бары тек елап қына. Е ызғыш ойыншықлары отылғаш қынатына. Икісіне бір үктірлі ойыншықлар олабыз. Икісінде айырым йықлатырға солабыз. Көрішмеше тұрса бір-бірсін, шында оқсағыналар. Біраздан соң қиынашырға тұтына тағыналар. Айнұр меңа бізге бек те ылы білдірді дәғуә шуннан. Ай бұлатына қиынар үшін бір обый керек болған. Үгет нәсихат берем мен ұлы малайыма. Бірінші сыныфта оқу ұшыйда бұлайыңа. Әгер қазір тырышмасаң, өсіп жеткеш бұла соң. Гіл бішліге оқысаң, зор начальник бұласың. Матур етіп язарға да үйренді бұл тезгіне. Күні-түні китап оқый, үйрегім, түзгіне. Күні-түні бішлі ташы, ауыз инді, құлақта. Өскеш зор начальник бұла, бар да сөйлей шул хақта. Бір күнні ұлым кейфсіз гіне қойтты. Бір күн біле сөйлешмеше диванға мініп ятты. Бішлі қойып, меңа әлләйінді туйдылар. Начальниктан түшірділер. Бүгін дүртлі қойдылар. Малайлар шоқ-шулар. Шоғалар шоқ. Сүйімні. Сүйімні етім етме. Сен кетме меннен, кетме. Бәқітіме шифа яңғыр яғымлы сөзің жете. Шешлер шешке бейленәсі, сен кетме меннен, кетме. Ғымырлердей ауыр бұлып, ешім тәгәрі биттен. Кетме меннен деп язса да, өзі қалдырып кетіп барды. Ғөйлелеріне, балаларына сабырлық берсін еді Құдай. Ул салмақ қына, қобалам мешағына, өз тауышы білен, ортық дула меша, мүгіз шығар мешағына ижат етті. Район проблемалары да, яшайыш проблемалары да, кіші проблемаларына да оның өз қорашы болды. Мен тарихның бұсағасын топламаған, ата-бабам иманларын топтамаған, бүгінгіден өткенлерге отламаған. Китабымның соңғы битін қопламаған. Деп келешекке зор үмітлер біле ешеді озат. Ул қалдырған шиғыриет бізні де оқлыққа, бақлыққа дәше. Ауыр шақлар келсе, бейремлер болса, озат мерденні оқиқ. Шул шағында мұңға, нозға, мәхәппәтке, жылыға мұқтаж көңіллері бізге озат қалдырған мұң, озат қалдырған ғәмиңер. Озатны оқиқ. Танышларда түгелейдік, яры жиылышқаныбыз. Біздің жырларыны тыңламай, нешік ердігіз ялғыз. Бұлар беріп, ұшлашмайық, ұшырашар бүгі бетәлі. Шақырғанна күдіп жүрме, өзің келіп кетемі. Бұлар беріп, ұшлашмайық, ұшырашар бүгі бетәлі. Шақырғанна күдіп жүрме, өзің келіп жетемі. Міне тағын тұстар орты, бітмейдір міңдегіне. Өкінмеймін жырлар үшін, сәхнеге мінгеніме. Олар беріп
yürme Өзің келіп жетеме Бұлар беріп қошташмайық Ұшырашармыз бет әлі Шақырғанна түтіп yürme Өзің келіп жетеме Yaratsa meni dostlarım Alkışlarına gömer Bu jarımı sonğası bulmaz Hüdayım bilsin ömer Bunlar verip kuşlaşmayıp Işıraşırımız biteli Şakırğanma tütüp yürme Özün gelip жетеме Bunlar verip kuşlaşmayıp Işıraştırımız biteli Şakırğanma tütüp yürme Özün gelip жетеме Şakırğanma tütüp yürme Özün gelip жетеме Тамашашылар, біздің кешемізді келіп қарағаныңыз үшін сіздің барыңызға да бик зор рахмет. Біздің міне шушылай ижади кішілерімізді ұнытмайша, оларны еске түшіріп тұрып, оларның кешелерін ұйыштырған үшін редакция коллективына, оларның жетекшісі Илдус Ильясовичқа шын көңілден рахметімізді білдіреміз. Сау болыңыз, сәлеметліктер сізге.